Шәүкәт Галиев, Шауламагыз, әти йоклый. Без инде күптән уяндык. Тышта кояш яп-якты. Төнге сменадан кайтып, әти йокларга ятты. Безгә әйтте шауламаска, төнге шатыр килмәскә. Киләбез без соң, килмибез, шуны гына белмәскә. Йөрибез әкрен генә, аяк очына басып. Сөйләшсәк тә сөйләшәбез, үзара пышылдашып. Тш, Нәфкәтә, сызгырынма, Искәндәр, куй чүкечне. Тәнзилә дим, саграклан, шалтыратма чүмечне. Әти йоклый, шауламагыз. Сиңа әйтәм, Сәгъдә, Сәгъдәне ник елатасыз? Гайнулла, бу ни гадәт? Фирая, җитте сиңа да! Шудырма урындыкны! Илһамие, сикерергә урамда урын юкмы? Шыпырт кына чыгып әти карап торган ишектән. Шул хәтле бу килүне шул, ишеткәндер, ишеткән. Бер-беребезне тыя-тыя, шундый кызып киткәнбез, кычкырма да, шаулама дип шаулашабыз икәнбез.